Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тілнің тірегі һәм бизеге жыр. Ойрым бір шыр, заман хитлары ничек туа. Қалып яңа буын жиыны, яңа шырның яңа жырларын тәқдим итә. Бүгінгі әңгәмәбез шул хакта булыр. Кунакларыбыз композитор, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Илмир Низамов һәм шагыйрә Татарстанның язучылар берлеге әгъзасы Лилия Гыйбадуллина. Хайырлы көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хуш килдегез. Хайырлы көннәр. Исәннәрбез. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шакыруыгызга рәхмәт. Һәм тамашачыларыбыз игътибарына тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр дә сезнең кунакларыбызга әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезне сюжеттан башларга тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә безнең җыр иҗат лабораториясе турында булыр. Игътибар экранга. Безнең җыр иҗат лабораториясе Қалып яңа буын җыенының бер тармагы. Татарның яшь иҗатчыларын бер мәйданчыкка туплау чарасы, илһам һәм иҗат өчен мөмкинлекләр бирү, теләктәшлек күрсәтү проекты. Лаборатория быел 2нче сезонын эшли. Аның идея авторы Қалып җыены җитәкчесе, хәзерге вакытта Казан башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Сәгыйтова. Проектның шартлары буенча шагыйрь, композитор һәм җырчылар шыбага салу нигезендә командаларга бүленде. Шул рәвешле 21 төркем ярты ел дәвамында 21 яңа җыр иҗат итте. Безнең җырга йомгак булып шушы җырлардан торган зур тамаша, гала-концерт озакламый тамашачы игътибарына тәкъдим ителәчәк. Без исә әлеге чараны зур түземсезлек белән көтәбез. Шулай бит. Менә яңа чорның яңа җырлары дибез. Менә сез әлеге җырларны ничек итеп күз алыйсыз? Ничек итеп тоясыз сез аларны? Әлбәттә килешәм, һәр чорның аның үз җыры һәм минемчә безнең чырыбыз нәрсә белән аерылып тора. Без бик бай чырда һәм менә шундый төрле музыкаль юнәлешләрдә, төрле стильләргә дә бай чырда яшибез. Шуңа күрә һәрбер иҗаттагы булган кеше һәм әлбәттә инде җырчы, беренчедән бит инде җыр ул. Җырчы үз ниндидер юнәлешендә юлын алып бара һәм без төрле җырларга күнеккәндә һәм төрле җырлар тыңларга да яратабыз һәм төрле җырлар язабыз да һәм менә безнең шул безнең дигән җыр лабораториясе минемчә менә шуның белән аерылып тора. Һәрбер шәхес булсын ул композитор, шагыйрь яисә җырчы үзен күрсәтә ала, менә ничек ул җырны бүген ишетә үзе. Ниндидер стильгә безгә ниндидер тәкъдимнәр юк. Кемдер халыкчанрак, әлбәттә, яза, җырлый, кемдер киресенчә экспериментка ачык, кемнеңдер шундый академик ниндидер ноталары ишетелә әсәрләрендә. Шуңа күрә миңа бу проект бик ошый шуның белән. Мин үзем дә ничектер иркен сизәм үземне ул проектта. Мәсәлән, беренче безнең җырда мин язган идем. Без Луиза Янсары белән җыр яздык. Мин яшим сәхнәдә дигән. Мәсәлән, андый темага кая менә мин әле җыр языр идем. Безнең бит инде гадәттә ниндидер шундый табигый темалар ниндидер анда. Мәхәббәт темасы инде гомумән. Яисә табигать темасы, сандугач, туган як, әти-әни. Ә монда шундый эксперимент булганга күрә, әйтәм, әйдәле Луиза, менә шундый темага язып карыйк әле, һәм менә шундый җыр туды. Һәм бу проектта да шундый ниндидер яңа җырлар һәм яңа темалар ачылыр дип уйлыйм мин. Менә беренче чиратта минем шуңа әйтәсем килә инде. Ул үзен композитор, шагыйрь, каләм әһле, сәнгать әһле санаган кеше, алар һәр буында татар җырына үзләреннән өлеш керткәннәр. Бер вакытта да читтә битараф булмаганнар. Һәм инде бу без шушы чорда яшибез икән, шушы милләт балалары икән, үзебезне сәнгать әһелләре дип хис итәбез икән, билгелибез икән. Безнең өчен бу татар эстрадасы, җыр сәнгате дә чит булырга тиеш түгел дип саныйм мин. Ул минем өчен каләм әһле буларак беренче чиратта
халыкта сүз зауыгы, җыр зауыгын тәрбияләү дип әйтимме, булдыру дип әйтимме, үстерү дип әйтимме, шуңа тәэсир итү омтылышы дип әйтәсем килә. Чөнки без бит инде күреп торабыз, әйтик хәзер менә шигырь белән җыр текстын бер үк әйбер дип карау ул бит инде ничектер сеңгән безнең халыкка. Хәзер исә без шундый чорда яшибез, җыр белән, җыр тексты белән шигырь дигән әйбер, алар бер-берсеннән ераклаша бара. Алар гомумән икесе ике әйбергә әйләнә бара. Менә безнең максатыбыз инде җыр текстларында сыйфатлы итү, аның көйендә бала бит әле ул кулына китап алып хәреф таныганчы, әйтик, бишек җырларыннан үскәннән соң барыбер радио, телевидение аша һәм башка чыганаклар аша җыр ишетә. Менә шул җырда ишеткән көй һәм аның сүзләре анда һәм музыкаль зәвык, һәм әдәби зәвык тәрбияли һич шиксез. Һәм безнең менә шушы тәрбиягә дә үз өлешебезне, матур өлешебезне кертәсебез килә. Демәк, инде безнең җыр проекты безнең җыр сәнгатебезне зәвыклырак, сыйфатлырак итү өчен барлыкка килгән дип әйтсәк тә дөрес булыр шулай бит. Менә аннан соң минем шунда әйтеп үтәсем килә, гадәттә бит инде иҗат кешеләре алар ирек яраталар. Менә бу очракта команда һәм командада бар композитор, бар шагыйрь, бар җырчы. Демәк, бер-берегезне ишетә белү кирәк. Бәлки әле кайбер очракта буйсынырга да кирәктер шулай бит. Менә ничек соң командада эшләүләре? Дөрес әйтәсез, бу команда һәм ул безнең җыр итәр лаборатория дип атала. Лаборатория булгач ул бит тәҗрибә мәйданы, экспериментлар күз алдында тотыла инде. Әйтик, без әле иң кыйммәт аның шунда, без бер-беребезне табабыз, танышабыз. Моңарчы теге бу кеше барлыгын белеп, әйтик, Илмирның музыкаль әсәрләрен тыңлап белгән булсам да, без гәрчә таныш түгел идек бу лабораторияда катнашканчыга кадәр. Һәм, мәсәлән, лаборатория булгач ул бит инде менә шул төркемнәр билгеләнә. Һәр иҗатчы бер-берсен күзәтә, бер-берсен тоерга өйрәнә. Ул бит әле яхшы, сыйфатлы продукт, нәтиҗә, көтелгән нәтиҗә килеп чыксын өчен, эксперимент барып чыксын өчен бит элементларның туры килүе дә кирәк дип әйтимме. Җыр текстын, җыр әзерләүдә ул композиторның, шагыйрьнең һәм җырчының дөньяга карашы, гомумән холкы, менәзе белән бәйле, зәвыгы белән бәйле дә. Шулай бит. Шуңа күрә без монда беренче чиратта бер-беребезне табабыз һәм әлбәттә инде теге бер генә бу эшлекнең берсе генә сикереп чыга башласа, бер элемент бу инде яхшы нәтиҗә бирмәячәк. Әйтик, менә без узган сезонда Илмир белән бергә эшләү бәхете насип булды. Мин җыр текстын язганда инде Илмирның киңәшләренә таянып, аның зәвыгы дип әйтимме, аның киңәшләре буенча яздым һәм ул текстның, ул җырның уңышын мин шуның белән бәйлим. Менә Илмир, демәк, сезгә әйтик җырның сүзләрендә нәрсәдә булса ошамаса, демәк әйтәсез бит. Менә Лилия әйтеп китте инде. Әлбәттә, шигырь язу һәм җыр тексты язу ике төрле өлкә дип әйтеп була. Һәм безнең шагыйрьләребез кемдер аны тиз сизә, тиз аңлый, кем беләндер әлбәттә менә эшли башлыйсың, чөнки текстның бит әле ничек әйтергә, эчке батурлыгы ул бер әйбер, ничек менә ул музыка белән әверелеп китә, нинди анда чагыштырулар бар, яисә кабатланулар, еш кына нинди авазлар анда яңгырый. Җырчыга бит аны җырларга кирәк. Мәсәлән, ниндидер шундый авызлар туры килми, мәсәлән, музыка белән, бик югары нотадан да и хәрефе яисә хәрефләре аларга авыз җырларга була инде. Ул инде безнең композиторларның ничек әйтергә серләре. Һәм менә шул әйберләрне әлбәттә инде без бер-беребезгә әйтәбез һәм менә шагыйрь белән дә
гел элемтәдә торам мин. Һәм менә шуннан да шундый җыртуа. очракта гына шын мәгънәсендә нәтиҗәгә ирешеп була торгандыр, шулай бит? Әйе. Әлбәттә, ул безгә тиклем дә шулай эшләнгән бит инде. Менә Сара апалар, Сибгат Хәкимнәр, алар бит инде Разыйл абыйларның тәҗрибәсеннән әйтик, алар бер җыр текстын, бер җырны бит алар кат-кат һәм әлбәттә композиторның киңәшләренә таянып. Һәм беләсезме, җырчының- менә еш кына шундый бәхәс туа, менә нәрсә мөһимрәк җырда, музыкамы яисә шигырьме. Һәм менә күпме еллар инде бу өлкәдә эшләгән саен мин аңлыйм, җыр ул ниндидер аерым бер жанр шундый. Ул тулысынча музыкада түгел, ул тулысынча шигырьдә түгел. Ул менә шул менә комплекс. Менә ул бер-берсенә тоташып, ялганып, кеше тавышында яңгырый торган нинди шундый мөгъҗиза. Һәм менә алар чынлап та бер-берсенә ялганып китергә тиеш. Җырда көчле музыка, ниндидер кызык булмаган сүзләр булса, яисә киресенчә көчле текст һәм ниндидер бик кызык түгел музыка, ул инде димәк гомумән җыр тулмаган дигәнне аңлата. Ул берсе генә була алмый. Алар икесе дә тәңгәл, туры килергә тиеш бер-берсенә. Шул вакытта чынлап ниндидер менә шундый җимеш туа. Менә ул мөгъҗиза, Илмир әйткәндәй, мөгъҗиза барлыкка килсен өчен тәҗрибәләр бик күп кирәк бит. Ул бит теге бәхет очрагы булып булырга мөмкин әлбәттә. Безнең менә безнең җыр лабораториясе, ул бит инде нәкъ шуны күздә тота да. Һәм кеше ничектер шулай ияләшкән, җыр сәнгате ул җиңел сәнгать дип. Чөнки ул җиңел кабул ителә ул. Һәм җыр ул җиңел кабулдырга тиеш тә. Ләкин аның эшләве, без бит әле текст кына һәм нота язгына түгел, аның бит әле аранжировкалар, аның әле оркестр, аның әле җырчысы, аның әле сәхнәдә ничек аны тәкъдим итәргә, сәхнәне бизәргә, күп нәрсәләр, ул бик катлаулы сәнгать. Шуңа күрә без бик шатбыз бу әйберләрне җырып чыгабыз да һәм матур итеп концерт алып теләсә күрсәтәбез тиздән. Менә шуннан да гала концерт якынлаша, миңа калса инде репетицияләрнең гөрләп барган чагыдыр, шулай бит. Менә сер итеп кенә әйтегез әле, үзегезнең эшегезгә нәтиҗә ясый башладыгызмы? Әлбәттә, без хәзер бик дулкынлану чорында, без бу концертны бик үзебез түземсезлек белән һәм эчке бер дулкынлану белән көтәбез. Чөнки миңа калса бик шәп җырлар һәм безнең менә иҗатыбызның, заманабызның, татарның бүгенге җыр сәнгатен билгели торган җырлар, әле минем чамалавымча узган сезоннан шәбрәк тә бу концерт, чөнки беренче тиер бит инде беренче белән тиерле була дигәндәй. Бик кызыклы чара ул безнең өчен. Менә теге беренче китабың чыккан кебек. Үзеңнең сабыең кебек бит инде тәпиләп сәхнәгә чыгарып җибәргән кебек ул җырны. Безгә әлбәттә тамашачының реакциясе, бәясе бик кызыклы. Шуңа күрә без бик дулкынланып һәм бик зур өметләр белән көтәбез бу чараны. Менә шулай да һәрбер җыр хит була аламы? Әйтик, менә шушы проект кысаларында тора. Әлбәттә, һәрбер әсәр хит була алмыйдыр ул. Ләкин хит бер кайчан да була алмый, бер-ике җыр язып кына. Без бит инде ул хитларны беләбез, менә татар сәнгатендә дә, гомумән җыр сәнгатендә. Ләкин ул хитлар туур өчен заманасында ул шәхесләр күпме көч, дәрт агдарганнар, куйганнар, менә атаклы композиторларда да без менә ул хитларны беләбез, алар бик күп җырлар язганнар һәм берничәсе генә аны Хит булып китә. әйе тарихта кала һәм күпме менә җырлар туа, шул хәтле безнең өметебез зуррак. Шансларыбыз. Әйе арта бара һәм менә бу безнең җыр проекттан соң да барысы да булмаса да күпмедер килеш барыбер берничә җыр менә шундый хитлар булып калыр дип уйлыйм. Менә шулай да узган сезонга күзәтү ясасак, кайсы җырларны хит дип әйтә аласыз? Без инде берничәсен санап та киттек, шулай бит. Без Лилия белән үзебезнең җырны. Үзебезнең җырны. Бәлки ул безнең өчен ул хиттер инде. Әлбәттә, анда бик матур җырлар туды. Башка авторларның да искиткеч кайбер җырларны без еш ишетеп торабыз. Менә Лилия белән безнең язылган беренче җырыбыз "Мин Казанга кайтам". Илгиз Мөхетдинов башкаруындагы җыр. Ул да еш кына яңгырый.
Мин хәтта киң колач алды дип әйтер идем. Тыңлаучылардан да, халыктан да бик яхшы сүзләр ишетү безгә бик күңелле булды. Мин Казанга кайтам дигән җыр, ул безнең инде менә шундый Эмир әйткән тылсым барлыкка килгән мөгъҗиза дип кабул итәм инде мин аны. Иә. Һәм мин сәхнәдә яшим җырын шулай Мин әйтеп яшим бетергә була. Әйе. Әйе, ну, башкаларның да Яшә Сулай ярат җыры бик популяр Яшә Сулай дип ярат. әйтер идем. Һәм башкалар менә Казан җыры бар. Реза белән Артур җырлыйлар, искиткеч матур җыр. Шуңа күрә Аллага шөкер. Аллага шөкер, нәтиҗәсе бар, шөкер. шулай бит. Әйе. Менә бу урында тукталып, тагын бер сюжет карап бетергә тәкъдим итәм. Әлбәттә инде әлеге проектның башында Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Сәгыйтова утыра. Шулай бит ул инде башка милли рухтагы проектларыбызның да башында тора. Һәм менә бу проектка кагылышлы да аның фикерләрен ишетеп бетсәк, миңа калса бик урынлы булыр. Шулай бит. Әлбәттә. Игътибар экранга. Әлбәттә. Безнең җыр иҗат лабораториясе зур чарага, гала концертка әзерләнә. Проектның үзенчәлеге һәм нечкәлекләре хакында аңа нигез салучы Гүзәл Сәгыйтова бүлеште. Конкурслар да бар, яңа татар җыры да бар. Ләкин инде безнең композиторлар яшьләр үзләре килеп, әйдәгез әле үзебезнең проектны дәвам итик, безнең җырны дип мөрәҗәгать иткәч, без инде узган елны кире лабораторияга тотындык һәм беләсезме, ниндидер яңа сугыш. Монда беренчедән яшьләр дә бар. Бөтенләй вокалистлар арасында да, шагыйрьләр арасында да, композиторлар арасында да, аннан соң хәтта без инде өлкәнәя барган, урта яшькә керә торган калиплеләрдә дә ниндидер яңа дәрт уянды һәм матур шундый үзенчәлекле җырлар барлыкка килде. Узган сезондагы җырларның шактый яшь буын арасында хитка үрелде. Ә быелгы гала концерт ниләр белән шаккатырыр? Халыкны хәзер шаккаттыру дөресен генә әйткәндә авыр, ләкин бездә беләсезме нәрсә булачак? Бездә яшьлек дәрте булачак. Бездә ярату һәм ихласлык. Менә яңа җырлар. Бу 21 җыр, яңа җыр. Концертта ул бик сирәк була. Әлбәттә, андый концертны карау да җиңел түгел. Концертта безнең яшьләрчә дәрт булачак, яңа җырлар, матурлык. Иҗат лабораториясе киләчәктә дә яңа үрләр яулавын дәвам итеп, татар тамашачысы хозурына әле бик күп яшь талантларны халык мәхәббәте дәрәҗәсенә күтәрсә иде. Монда ихласлык һәм ярату, яшьлек дәрте булачак дип әйтте Гүзәл Рәмзиловна. Чыннан да инде бик матур сүзләр шулай бит. Һәм әлбәттә инде җырларның темасына да кагылып үтәсе килә. Менә мин ишеттем. Ярату дигәннән, ярату дигәннән. Әйе, димәк, ярату Быел темасы, безне менә ярату, мәхәббәт темасына дуэтыбыз дөньяга чыгачак. Ярату бит инде ул кешелек барлыкка килгәннән бирле кеше аның турында язмаган шагыйрь, иҗат итмәгән композитор, җырламаган җырчы юк. Шуңа күрә ничек кенә парадоксаль яңгыраса да иң авыр тема минем өчен ярату турында язу. Без менә аның ничектер бер теге зәвыгын, ничектер бер кытыгын дип әйтим, мин ди яңалыгын табырга тырыштык. Алла берса, Алмаз Хөсәйнов һәм Гөлназ Закирова башкаруында ярату яктысы дигән җырны тәкъдим итәбез. Композиторы Гөлназ Закирова. Бик кызыксындырдыгыз, әйме? Үзебез бик яратып көтәбез бу җырны. Менә мин шулай да ишеттем, бик топталган темалар булмаячак дип. Яңа темаларны ачарга тырышабыз Яңа диделәр. темалар күп Әйе, менә яңа булачак, темалардан әйе. нинди темалар булыр икән? Ну, мәсәлән, үз ягымнан без Йолдыз Миңнуллина белән яздык композитор егеткә дигән җырны. Димәк, сезгә. Төрле композиторларга бу чиракта бәлки миңа карап илһам алгандыр Йолдыз, анардан сорарга кирәк. Һәм ул композитор гына түгел, ул композитор һәм җырчы мөнәсәбәте турында менә шундый бик шаян, бик шундый кызык җыр. Һәм минемчә бу темага алыну безнең җырда булу бик табигый. Чөнки анда безнең композиторлар, җырчылар һәм Йолдыз ягыннан менә шундый җыр һәм мин музыка яздым, аны Татьяна Ефремова җырлаячак. Һәм ярату дигәндәй, узган безнең җырда мин ул темадан ничектер
яраклашырга тырыштым. Чөнки бит инде барыбер мәхәббәт турында җырлар күп кебек, ә менә бу юлы шулай ук ярату дигән тема безнең җырда бар. Менә Эльза Исламова махсус мин яздым, яратам сине барыбер дигән Гөлнур Корбанова сүзләренә өр-яңа җыр. Шуңа күрә менә шундый җыр булачак. Һәм бездә ана белән барган мәхәббәте. Яратуның тагын бер тармагы. Талантлы җырчыбыз, артисткабыз Алсу Фәйзуллина башкаруында махсус аның өчен язылган җыр Балама дигән җырда тәкъдим итәчәкбез. Димәк, безне тамашачыларны менә шундый бик матур күңелгә якын. Әле бу без иҗат иткән җырлар турында гына сөйлибез. Без анда шул белмибез. Без бит әле үзебез дә белмибез. Башка төркемнәрнең иҗат җимешләрен дә Аларның белмибез. искиткеч матур темалары һәм җырлары. Бездә бит инде 2 тапкыр җырларны күрсәтү тәкъдим итү чарасы булды. Без инде анда теге бер өлешләрен генә күреп ымсынып калдык. Сәхнәдән үзебез дә башка төркемнәрнең иҗат җимешләрен бик теләп көтәбез. Менә режиссерыбыз әйтә, безнең тапшыруыбыз тәмамланырга төгәл 1 минут калган икән. Менә шулай да сорап үтәсем килә. Әлеге проектта катнашу сезгә нәрсә бирә? Әйтергә кирәк, менә сез икегез дә инде иҗатта булай да актив шәхесләр. Илмир инде ул Россия президенты бүләге иясе шулай бит. Һәм мин әле менә хәтерлим, Ркаил Зәйдулла бер әңгәмәсендә сезнең хакта ул феномен дип әйткән иде. Менә шуннан чыгып, бер сүз белән җавапларыгызны әйтсәгез иде. Минем өчен бу проект әлбәттә иҗат бәйрәме. Иҗат кешесенә бит нәрсә кирәк? Иҗат итәргә, юл бирергә иҗатка һәм әлбәттә ул бик кызык аралашу. Менә әйе. Ул безне байыта. Мин шуның өчен киләм анда. Җырчылар белән, шагыйрьләр белән, коллегаларым белән күрешергә, аралашырга һәм ишек әйтергә, кешегә дә карарга, үзеңне дә күрсәтергә һәм шул очракта без әле үзебезнең татар мирасыбызны да әле байтабыз. Әлбәттә, без бердән булганда гына бу өлкәдә дә, сәнгатьтә дә, җыр сәнгать өлкәсендә дә бердән булганда гына менә шундый иҗат җимешләре, җырлар, сәнгать әсәрләре барлыкка киләчәк. Бу минем өчен беренче чиратта менә шул. Димәк, инде яшәсен сыйфатлы, зәвыклы татар җыры шулай бит, әлбәттә инде менә бу проект дәвамлы булсын. Сезне һәрдаим шулай илһамландырып торсын һәм әлеге проекттан күзләрегез менә бүгенгедәй янып торсын иде. Без инде гала-концертта бар, тик уңышлар теләп калабыз, сау булашабыз. Көтеп калабыз тамашачыларны. Әйе, барлык тамашачыларыбыз рәхим итсеннәр. Бик зур рәхмәт. Сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.